Исәнмесез лайыклы хит тапшыруын караучы тамашачылар. Бер сәгать дәвамында сезнең белән мин, Ләйсән Ветрова булырмын. Бүген сезне кайнар яңалыклар, шәп кунаклар белән кызыклы әңгәмәләр һәм матур җырлар көтә. Шуңа күрә Мәйдан каналыннан аерылмагыз. Искәртеп үтәм. Көн сайын Мәйдан ТВ сайтына кереп, лайыклы хит бүлегендә яраткан җырыгыз өчен тавыш бирегез. Ә без башлыйбыз. Лайыклы хит тапшыру кунагы Илгизәр Исламов. Исәнмесез, Илгизәр абый? Әмма дә ләкин менә шундый япь-яшь егетне күргәч, абый диеп әйтергә теләйләнми. Илгизәр әфәнде, ни хәлләрегез бар? Аллага шөкер. Исәнмесез. Аллага шөкер. Менә сез 30 ел дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгәнсез. Үзегезнең менә шушы тәҗрибә туплаганнан соң берәр ансамбль оештыру теләге юкмы? Андый ният булмады. Шулай да мин бүген көндә Рус дәүләт театрында эшлим. Туйлар, мәҗлесләр оештырам инде. Ул шигырьләр язам, җырлар язам дигән шикелле. Барыбер иҗатта. Барыбер үзегезнең урыныгызны тапкансыз, әйме? Пенсиядә дип ятып җыклап. Юк. Вакытыгызны әрәм итмисез. Җыкларга вакыт юк. Субханалла. Илгизәр абый, менә сезнеңчә ансамбльнең озак еллар гөрләтеп эшләвенең сире нәрсәдә? Ул инде әлбәттә бай репертуары булуда, аның җитәкчеләреннән тора дип уйлыйм мин. Мин инде моны Айрат Хәмитовны 14 яшендә алып килгән идем, артист итеп. Аны инде. Ул бүген көндә ансамбльнең җитәкчесе. Бер вакытта әзрәк икеләнебрәк тордым, репертуарлар ничектер сирәгәйде. Менә соңгы концертны карагачтан бик тынычландым. Аллага шөкер дигез. Менә тагын бер сорау. Сезне иҗат итәргә нәрсә илһамландыра? Бәлки сезнең укытучыларыгыз бардыр, аларны искә алып, ниндидер рәхмәт сүзләре, ниндидер үзегезнең ишегездә әйтелмәгән сүзләр бәлки бардыр. Андый сүзләр күп. Менә мин һәр передачага килгән сайын уйлап киләм инде. Минем менә бер укытучым бар. Ул гомерен артистлар үстерүгә багышлаган кеше. Ул рекламага мохтаҗ кеше түгел. Халкыбызның яраткан җырчысы, халык җырчысы Миңгал Галиев. Ул безне инде яшьтән шу Казанга килгәч, җитәкләп сәнгатькә алып кирип китте. Менә безнең ниндидер уңышлар бар икән, ул аның да уңышлары дип беләм мин. Аның җимешләре. Димәк, аның җырлары да сезгә илһам бирәме? Әлбәттә, аңа зур рәхмәтләр әйтәсем килә, исәнлек, саулыклар. Күп еллар бергә шулай күрешеп, хәлем белеп, аралашып яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Һәм Илгизәр абый, тагын бер момент, сезнең өчен махсус блиц сораштыру әзерләдек. Ул сорауларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Әзерме? Почти. Әйбәт, киттек. Чәй яки каһвә? Чәй. Дөньяда иң рәхәте ул яшәү. Балачакта мин җырчы, рәссам. Субханалла, кояшлы көн яки яңгырлы төн? Кояшлы көн. Әйбәт, биек йортның ничәнче катында яшәү яхшырак дип уйлыйсыз? Мин бар яшәгән җиремдә нишләптер беренче этажны яратам. Тизрәк чыгасы була урамга, әйбәт. Илгизәр абый, бик зур рәхмәт сезгә кызыклы әңгәмәгез өчен, безнең белән вакытыгызны шулай матур иттереп үткәргәнегез өчен һәм киләсе очрашуларга кадәр без саубуллашабыз сезнең белән. Үзегезгә зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, тапшыруларыгызга уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Хушыгыз. Урамларда бала чаба
ишетистә. Salay şaba Kullarında ak yelkenli karab Bağıp gitem şuşu xiyalımda Yelkenli karablarga qarab İstəli, istə xamal istə Fanadılar İstəli, istə xamal istə Yürüşüb üskən balaşaqlar Biz bit avul malayları Avuldaşını qıtır fanadılar Biz bit avul malayları Avuldaşını qıtır fanadılar Avuldaşını qıtır fanadılar Альбина Абрамова кызына майданчык сайлоо белән мәшгуль. Тиздән кызым Гүсиринең балалар майданчыгында уйнар вакыты җитәчәк. Казанда матур майданчыклар күп, шуңа да иң шәбен сайлау кыен булыр ахыры. Дип бу атнада бер баскычка күтәрелгән Альбина. Yürüyüşü
Гүлфия Шабалиева җәйнең бер көнен якын дусты белән үткәргән. Шәһәр үткәргән. Ахиратым белән яшьлекне искә төшереп йөрдек. Аның иң матур яшьлек еллары Башкортстанда үтте, ди Гүлфия. Гүлфия Шабалиеваның җыры исә бу атнада тагын бер баскычка төште. Дуслар, әйдәгез әле, лайкларны жәлләми. Лайыклы хитта кунакта бүген җырчы Рәфис Калимуллин. Сәлам, Рәфис, бирмишләр. Сәлам. Яшьләрчә булсын. Ничек кәефләр? Кәефләр әйбәт. Җәйләрең ничек үтә, шуның турында сөйлә әле безгә. Җәйләребез Аллага шөкер, әйбәт үтә, җырлыйбыз, биебез, кайтканда бакчада кайныйбыз авылда. Әйбәт. Су кыйнабыз. Вакыт табасыңмы су кыйнарга? Куяды шунда арасында вакыт табылайын. Әйбәт. Рәфис, күп кенә артистлардан аермалы буларак син дискотекаларда җырларга яратасың. Ни өчен? Дискотекада ничектер хәрәкәт күбрәк, яшьләр бит инде, алар кәефне күтәрәләр. Энергия бирәләр. Энергия бирәләр, минем бит җырларның яртысы күбрәк дискотекалы.
Шундай харакеттер белән. Бегейбәк, кай вакыт сәхнәгә чыккач, тамагым бераз утырды дип тамашачыдан гафу үтенәсең. Шулай бит? Дөрес. Менә шулардан чыгып сорау сиңа. Ни эшләп синең тавышың утыра һәм кайдан ничек чыгарасың, ничек кайтарасың ул тавышны? Тавыш утыра инде бик күп мәҗлесләрдә эшләнгән, чөнки мин бит әле җырлау гына түгел, алып та барам күп кенә бәйрәмнәрне, шуның өчен тавыш ул түзми, үзегез беләсез инде. Кире кайтарам дигәндә, аның бер генә ысулы бар. Телефонны сүндереп, беркем белән сөйләшмичә, тыныч кына ял итәргә, җакын туйдырга. Йокларга кирәк дип әйтәсең. Менә һәм шул йокыга әйләнеп кайтабыз. Рафис, синең өчен блиц сораштыру әзерләдек. Башлыйбызмы? Әзерме? Башлыйбыз, әзер. Уйлап торырга ярамый, тиз-тиз җавап бирәбез. Яхшы. Сөйләштек, киттек. Карлыган яки кура? Карлыган. Душ яки мунча? Мунча. Ир кеше өчен иң мөһим сыйфат? Кеште булырга. Тагын нәрсә? Кеште булырга. Көчле һәм көчле булырга. Яраткан ел фасылы? Кез. Ага, каверзный сорау. Хатыныңның туган көне. 5 сентябрь. Субханалла, белә. Җавапларың өчен дә, менә шушы матур әңгәмәң без өчен дә бик зур рәхмәт сиңа, Рафис. Киләсе очрашуларга кадәр. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Алла бирсә очрашырбыз. Рәхмәт. Yanlarında yeri idem üzüm Terle sebep tapıp yoktan da Esinlikler göremedin şulu mini Alıştırıp koydun yatlarına Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Bazerinde nige irek mina Siyem sine deyip eytüvük Mina da bit ağır boldı başta Kaytar deyip sine kötüvük Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Dişlerime kilip kereme büten Yaralanga canlı yarısıdı Siyutun min söndürdüm küpten Bulmayanı kiri kabızı Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isketmişesin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin Min unuttum indi küptelisine Belki sin de şulay itersin
атна Ринас Шихапов devam ете. Ул бу атнада 3 баскычка көтәрелде. Ринас, әфәрин, котлыйбыз. Әнкәйләргә җырының клибын иң беренче булып Ринас якыннарына күрсәткән. Клипны тәкъдим итү кичәсе дә гаилә дуслары белән узган. Enkeylerinin güleş yüzlerinde ol sultan nurları şoğula balam bağırı deyip ündeşüve şişme jırı bulup oğula Enkeylerge uzun ömür dilik ok bəxtlər birgə otlasın Enkeylerge uzun ömür dilik ok bəxtlər birgə otlasın Enkeylerinin uzun tılımları Dolğun jiller ise şoyqala Şeşlerini de talirden keleri Sihri mumlu güler şıvara Hasretlerden uksi Kaynar göz yaşları dammasın Bala koyun halin nişik deyip Yürekleri erinip yanmasın Enkeylerinin kadri kalmasın Enkeylerge uzun ömür dilik
Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар дәвәниләренең 80 яшьлек юбилеен үткәргән. Субханалла! Нәзимә дәвәниебезнең юбилеена Коръән мәҗлесе булды. Бик сабыр, зирәк, акыллы ул. Яшь килеш тол калып, бер үзе 4 баланы тәрбияләп үстергән дип горурланып сөйли Рамил. Дәвәниегезне без дә чын күңелдән котлыйбыз. Сәламәтлек, тыныч картлык, иминлек телибез. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Сүзләреңдә басыман. Озакламам юлларыңа, каршыңа үзем чыгам. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Син миңа ышанырсың хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Әтисе кәрзиннәр үрә, әнисе шул кәрзиннәр өчен матурлык ясый. Әниемнең шундый милли почмак булдыруына шатландым дип сөйли Айгөл. Афәрин, булганнан бар да була. Яшик диләр бергәләр, күп вакыт алай булмый. Язмыш бит бездән тормый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җипне тартып.
бақыт дейлер түгәрәк Китә ул да тәгәрәк Йөрәкләр дөрләп янмый Сөюгә урыны калмый Рәнҗемә миңа балам Булмады башка чарам Кай вакыт шулай тормыш Алла күптән борылыш Нидер була арада Тотып калмый балада Вакытны сузу артып Өзелер җепне тартып Вакытны сузу артып Өзелер җепне тартып Өзелер җепне Тормыш түгел йөзмәслек Сынау бирмәс түземәслек Кояшта чыкмый тормый Болыт таралмый калмый Рәнҗемә миңа балам Булмады башка чарам Кай вакыт шулай тормыш Алла бүтән борылыш Нидер була арада Тотып калмый балада Вакытны сузу артып Өзелер җепне тартып Вакытны сузу артып Өзелер җепне тартып Бездә тәүге тапкыр кунакта Балташ кызы Апаста яшәүче Василә Сафина. Исәнмесез, Василә ханым? Исән сау килеп җиттегезме? Аллаһа шөкер, исән сау. Тамашачыларны үзегез белән якыннанрак таныштырыгыз әле зинһар өчен. Мин үзем Балтач районында туып үстем. Без 5 бала үстек. Әтияне исән сау булгансыз көнне. Субханалла. Аларга зур сәламнәрымне җоллыйм. Субханалла. Исән сау булсыннар. Хәзерге вакытта үзем Балтач районында туып үсеп китсәм дә, хәзерге вакытта Апас районында яшим. Җыр-моңга мәхәббәт каян килде сезгә? Кичкенәдән җырлап үстек. Әтиебез гармунчы, энебез гармунчы, ә безнең семьяда барда җырлап яшиләр. Субханалла. Әмнә сәхнәгә соң килеп чыгуыгызның сәбәбе нидә? Эш мәшәкатьләре балалар үсү белән өлгереп булмагандыр дип уйлыйм. Менә бит. Василә ханым, сезнең өчен блиц сораштыру әзерләдек. Сез әзерме? Әзер. Уйламыйча тиз арада җавап бирергә кирәк. Димәк, Аңлашылды. сезнең яраткан шагыйрегез. Илдар Юзиев. О, әйбәт. Аның берәр җырын беләсезме, аның сүзләрен? Беләбез, бик яратам мин аны. Кыры казлары артыннан бейеклеккә талпынам, тиге шалмый карап калам, кыры казлары артыннан тиге шалмый карап калам, тиге шалмый карап калам, кыры казлары артыннан. Менә бит тере тавыш ничек була ул? Бик зур рәхмәт сезгә. Ә без сорауларыбызны дәвам итәбез. Бал яки шикәр? Шикәр. Йокы туймаса мин? Мин иң яратмаган йокыга
Риза, 4 сәгать йокласам йокым туя. Әйбәт. Тормыш яме нәрсәдә сезнең өчен? Эш белән бәйле. Әйбәт. Минем девиз Эшләргә дә, матур итеп яшәргә, шушындый матур җәй көннәрендә безнең колхозларыбызда урак эшләре бара. Җегетләребезне барчасында шулар белән тәбрик итәм. Исән сау, урып җыю эшләрен башкарып чыксыннар. Ай, әйфәрин, Василия ханым, бүтән әйбергә өлгердегез, әйме? Бик зур рәхмәт сезгә җавапларыгыз өчен. Һәм киләсе очрашуларга кадәр без сау булашабыз. Рәхмәт үзегезгә чакыруыгыз өчен. Сау булыгыз, очрашулар насыйп булсын. Аның. Üstündəgi aq gülməgin bik iləşə yüzüngə Əйтілмей қалған сөзімнən işək sillim özüngə Sağınam üzülüb yaşlığım uğranların Adaştırsa ide qabat sapsıyıb uğranları Sağınam üzülüb yaşlığım uğranların Adaştırsa ide qabat sapsıyıb uğranları Güller suda tiksiyövüm sönmeyde sürülmeyde Saklarımın seni qadrlep мәңгіге yerəgimdə Duman sarğan qara yıraq yürekке yarağına Sönmey tırğan utlar yaktın yanada yanağına Duman sarğan qara yıraq yürekке yarağına Sönmey tırğan utlar yaktın yanada yanağına Яшьлек кире кайтмый диләр сулар үргә аксада Көндә сине күрер идем төштәгенә булса да Бәгыремә син минем яшьлегем мәхәббәте Еллар узгач кайтсын иде яшьлекнең бер сәгате Бәгыремә син минем яшьлегем мәхәббәте Еллар узгач кайтсын иде яшьлекнең бер сәгате Еллар узгач кайтсын иде тик бер генә сәгате Еллар узгач кайтсын иде тик бер генә сәгате Альбина һәм Илфир Җәләевләрнең җәе Казан белән 2 авыл арасында уза икән. Авылга кайткан сайын бакчада җиләк-җимеш җыябыз, компот ябабыз, ял итәргә дә вакыт табабыз әле. Су куенырга йөрибез ди Альбина. Min seni ışrattım düşümdə Işrattım hem kısıp yarattım Süyüge dirilgen düş bilen Sızılıp yaşlı taң attım Sağınıp sarıgıp ezilip Yalvarıp sırağın yazmıştan Sen iken ol minin bəxitim Aralap alışı sağıştan Sağınıp sarıgıp ezilip Yalvarıp sırağın yazmıştan Sen iken ol minin bəxitim Aralap alışı sağıştan Seni izledim aylardan
Sen özüň ay kızı sılıwam Yaratıp min seni duymamam Zor vakit meneke buluwam Min sana awırlık kitirmem Yaratıp jonatıp yaşarmen Sen benim kıymetli bir canım Kadirlim deyip günahdaşarmen Min sana ağırlık kitirmem Yaratıp jonatıp yaşarmen Sen benim kıymetli bir canım Kadirlim deyip günahdaşarmen Bäxetli taňlaram Sen benim hoş isli yazlaram Sen benim täxetim rahatim Tik sana iň tatly yazlaram Yoklarmın saklarmın yapmamın Sana dip nur şeşken köňelim Sen benim iň ýakty iň tatly iň gaziz birden bir süýüwim Yoklarmın saklarmın yapmamın Sana dip nur şeşken köňelim Sen benim iň ýakty iň tatly iň gaziz birden bir süýüwim Sen benim iň ýakty iň tatly iň gaziz birden bir süýüwim iň gaziz birden bir süýüwim Риздә Шарафиева Тукай районы Яңа Сарайлы авылы бәйрәмендә катнашып кайткан. Мөгаен, авылда бәйрәмдә бик ошагандыр Риздәгә. Бу авылда Сара исемле бик шибәр кыз яшәгән. Ул сөйгәненә кияүгә чыга алмыйча вафат булган. Шуннан соң авылны Сара иле дип атый башлаганнар икән. Тарихка бу авыл исә Сарайлы булып кергән дип тәфсилләп аңлатты безгә Риздә Шарафиева үзе. Tişin var da tişler, kışın var da işler Şatlana bil tuğan her günge Yaşlık bikti zuza, kigen gülmek tuza Kiri kayıpta bulmay ötkenege Birle bil hiske duya bilme hiçte Yaratılan kalsın yürekte Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Ömür uzadime, başlarını ime Alı terek girek kimgede Şeşlerge şalkuna, maturluklar una Mehabbetle kalık ömürge Birle bil hiske duya bilme hiçte Yaratılan kalsın yürekte Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak
ылғайып барған мәлдәдә. Тішің барда тішілә, күшің барда ішілә, шатлана біл туған әр күнге. Яшілік бик күзуза, киген күлмәк туза, мәхәббәтле қалы ғөмірге. Dirle bil hiske tuya bilme işte, yarattığın kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan məldədə. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan məldədə. Ilgayıp bargan məldədə. Tişin barda tişle, küşün barda işle, şatlana bil tuğan her günde. Шуның белән лайыклы хит тапшыру ахырына якынлашты. Киләсе атнада хит парад җиңүчесе билгеле булачак. Шуңа күрә дә, дуслар, яраткан җырыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Ашыгыз. Ә мин, Ләйсән Ветрова, сезнең белән сау булашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.